Егітлер, ертеге бет 23 февраль, біздіңкен, нешлейбіз? Шол, нешлейбіз? Нешлейбіз. Менің елдағыша қатыным Алсуның туған күні. Оларым білен аңа сюрприз жасайбыз. Сеніп шол болар енді. Senin bарлық эшләреңдә күңелгә ятып тора. Сиңа булган мәхәббәтем сәгатьләп артып тора. Яратам сезсез генә. Мин бер кем дә түгел сыман, билләһи синсез менә. Яратам сезсез генә. Мин бер кем дә түгел сыман, билләһи синсез менә. Кычаклыйсым килеп тора, килә ярсып үбәсең. Синнән башка ярты минут яшәямны күрәсең. Яратам сезсез генә. Мин бер кем дә түгел сыман, билләһи синсез менә. Яратам сезсез генә. Мин бер кем дә түгел сыман, билләһи синсез менә. Senin yandağına balqıb yaşayalım gül gülüb. Birgə yakan məxəbətdə yaşayələ görə gəlib. Yaratam sizsiz gənə. Min bir kəm də түгел сыман, billәһi sinsiz mənə. Яратам сүзсез генә. Min bir kəm də түгел сыман, billәһi sinsiz mənə. Min bir kəm də түгел сыман, billәһi sinsiz mənə. Яратам сүзсез генә. Яратам сине генә.